Гафури районы Толпар ауылында яшәүсе Хәмдия Һибатулла кызы Касимова ошо көндәрдә үзенең 80 яшьлек юбилеен билдерәне. Иң изге теләктәрен балалары еткерә. Хәмдия Һибатулла кызы 1940 елның 2 декабрендә Учалы районы Муйнак авылында дөньяга килгән. Урта белем бирү мәктәбен тамамлагач, Кадаксан яктарына Абай касабаһына Кирбез заводына эшкә урнаша. Шунда ул үзенең тормыш иптәше Рәсүл Гыйльман улы Касымовты осратып кияүгә сыга һәм Гафури районы Толпар авылына килен булып төшә. 1964 елда яшь пар гаилә корып, егеттең туган авылында төпләнә. 5 бала, 2 кыз һәм 3 ул тәрбияләп үстерәләр. Хәмдия Һибатулла кызы мәктәптә ашнаксы булып эшләп, хаклы ялга сыкты. Кызганыска 2004 елда тормыш иптәше бакыйлыкка китә. Әсәйебезне авыр сагында калдырманык, мөмкин тиклем ярдәм итәргә тырышабыз. Кадерле әсәкәйебез, 80 яшьлек юбилеең менән ихлас күңелдән котлайбыз. Һиңә олы рәхмәтебезне yetkерәбез. Һин безнең терәк таянысыбыз, кәңәшсебез, иң яраткан кешебез. Һау сәламәт бул, бәхетле яшә. Рәхмәт әсәй, кояш булганыңа. Үстердең һин безне яратып, яшәйһең матур дөньябызга бары изге, якты нурдар таратып. Һәм яшәлә әле киләсәктә. Без һиңә мохтажбыз һаманда. Икән һиңә беләбез сик түгел. Утың һүнмәһен усагыңда. Дип барлык тугандары исеменнән котлау теләктәрен кызы Гүзәлия, кияүе Морадым, ияне Радмир, иян-сәрдәре Алена, Камилла кайгылыктар еткерә. Хөрмәтле Хәмдия Һибатулла кызы Касымова, һәр көнгә шатланып, һәр мәлгә куанып яшәгез, якындарыгыз игътибарында, ихтирамында узак елдар кисерергә ятһын. Сәстеріне ялып барғар болып, балмамыға яуақ тынығына. Сәстеріне ялып барғар болып, балмамыға яуақ тынығына. Шишмәнән һау алган кыз сагын. Шул сакларга алып кайтырмак. Аттар елеп үтә